Батырыбызның һәйкәле ачылуы зур вакыйгага әверелде, дуслар. Иң зур һәйкәл ул әлбәттә халык күңелендә Сәйдәш көйләренең яңаруы. Бүгенге ниндидер якты, моңлы көндә ирексездән Флора Низамованың шигъри юллары искә төшә. Бүген Сәйдәш безне кабат монда җыйган. Кылач җәеп наратлыктан үзе килеп чыгар сыман. Җыелыштык Сәйдәш моңнарына тагын уралырга. Аның кояшында җылынырга, нур алырга. Утыз җәе Күзе буалында, иделендә үткән. Табигатьнең шушы гүзәллеге көйләренә күчкән. Бәйрәм тынар, ак пароход янә Казанга юл ярыр. Яр башыннан безгә кул изәп, Сәйдәш озатып калыр. Хөрмәтле дуслар, Салих Сәйдәшев музыкасын сөючеләр, сезнең белән бергә Сәйдәшстанга булган сәяхәтнең соңгы минутлары да килеп җитте. Иң зур рәхмәтләребез әлбәттә сезгә, кадерле тамашачылар. Кадерле дуслар, бүгенге бәйрәм программасын алып бардылар. Галескар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры артисткасы Алсу Каюмова. Сезнең алкышлар. Һәм Ришат Ахмадуллин. Һәм шулай ук Татарстанның халык артисты Луара Шакирҗан һәм музыка белгече Лилия Аппакова. Проектның сценарий авторы һәм сәнгать җитәкчесе, Россиянең атказанган, Башкортстанның һәм Татарстанның халык артисты, Башкортстанның Салават Юлаев исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Идрис Газиев. Сезнең алкышлар, дуслар. Бик зур рәхмәт сезгә. Сау булыгыз. Сәйдәш моңнары һәр чак күңелләребездә яшәсен. Исән-имин булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Сау булыгыз. Спасибо большое.